Мин яратам сине, Татарстан, Балканнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Без Тукайлы халык. Поэмадан өзек. Мәңгелектән килеп, мәңгелектә калдың. Син җырларда калдың, аңнарда. Тугры булып тарихларга кердең, Байрак булып яндың таңнарда. Әткәм теле булып иркәләдең, Әнкәм теле булып назладың. Үткәннәрдән киләчәккә китеп, Җир әйләнә моңлы сазларың. Чын безнеңчә итеп, милли итеп, Үзәкләргә үтеп, бәгырьгә Зиләйлүкләр килә, тәфтиләүләр, Әллүкиләр кайта хәтергә. Гамәлләре, гамь-гарьләре кайта, Рухы торып баса шул чорның. Үлеләрне хәтта терелтерлек Көчен тоясызмы сез җырның? Якты исем килә дастаннардан, Милли моңнар килә үткәннән. Без тумыштан туган җиргә гашыйк, Туган телгә гашыйк күптәннән. Чишмәләрен эзләп Кушлавычка, Өчилегә бардык, Кырлайга. Арабызда берәү бармы икән Табынмаган бөек Тукайга? Бәйрәм ясап күңел түрләрендә Пар атлары чаба заманның. Тукайлары туганчыга кадәр Нуры булды микән Казанның? Нуры булды микән авылларның Якты җыры җитү кызларның? Җыры барның җирдә даны булыр, Бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без шагыйрьле халык, без Тукайлы халык мәңгегә. Хәзер шундый ук бөек шәхесебез Каюм Насыйрига багышланган поэмадан шулай ук өзек укыйм. Гасырларны кичеп исән калган, исән калган Каюм коесы. Күпме чишмә юлын югалтканда, адашканда иң мул сулысы, Насыйрилар нәсел агачының бер тылсымы булып ядкәре, нуры булып изге гамәлләрнең бер әдәбе булып әхлагы исән калган кое һәм бүген дә тибеп тора көчле чишмәсе. Ничә килеп күпме мәртәбәләр сындырганнар булыр сиртмәсен. Кискән саен үсеп чыккан кебек тылсым көче белән кабаттан изгелеккә тугры якташлары сиртмә чыгырларын яңарткан. Яңарткан да сипләп, ипләп кенә су алырга йөргән коедан. Гыйлем суы, гүя терек суы агып чыккан Шырдан буеннан. Су бирегез, кирәк бер йотым су, Кайчагында җитә бер тамчы, Эй, табигать, Каюм коесында Шул бер тамчы саф су булсамчы.